гана назлы карашыңнан алданам да бітті дегеш қабат яңара әллә нинди сәйір мәхәббәте бу сүнді дегеш қабат қабына ұнытылды дегеш искә төшә күңел қабат аны сағына әллә нинди сәйір мәхәббәт бу мәңгегә дә аңлап булмаслык әлегә тик шунсы аңлайышлык шын күңелдән аңа мин гашыйк әллә нинди сәйір мәхәббәт бу мәңгегә дә аңлап булмаслык әлегә тик шунсы аңлайышлык шын күңелдән аңа мин гашыйк Шитләшәдә кабат чакыра Ераклыкта киртә була алмый Күңел һаман аңа тартыла Әллә нинди сәйер мәхәббәте бу Югала да кабат табыла Шыңлап торып сихерләнгән төсле Күңел аңа гына табына Әллә нинди сәйер мәхәббәт бу мәңгегә дә аңлап булмаслык әлегә тик шунсы аңлайышлык шын күңелдән аңа мин гашыйк әллә нинди сәйер мәхәббәт бу мәңгегә дә аңлап булмаслык әлегә тик шунсы аңлайышлык шын күңелдән аңа мин гашыйк әлегә тик шунсы аңлайышлык шын күңелдән аңа мин гашыйк әллә нинди сәйер мәхәббәт бу мәңгегә дә аңлап булмаслык әлегә тик шунсы аңлайышлык шын күңелдән аңа мин гашыйк